Кеш эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Моңарчы күрелмәгән хәл. Язгы ташу Мөслим авылының кайбер урамнарында яшәүчеләргә зыян салды. Сабанда сайрашыр чак җиде. Республика комиссиясе район хуҗалыкларында техника әзерлеген тикшерде. Ялгышулар һәлакәткә илде. Узган ел белән чагыштырганда республикада юл транспорт фаҗигаләре саны кимегән, әмма һәлак булучылар саны арткан. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Язгы ташуда кыш кебек кинәт башлана. Татарстанда 200дән артык торак пунктның язгы ташудан зыян күрү ихтималы турында әйтелгән иде, тик беркемдә бу вазгыятьне бу дәрәҗәдә булыр дип уйламагандыр. Басудан кар сулары төшү нәтиҗәсендә Мөслим авылының кайбер участокларында яшәүчеләр зур судан зыян күрде. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Язгы ташу быел көтмәгәндә төште. 4 апрель көнне булган мәгълүматларга караганда Мөслимдәге 14 шәхси секторны су баскан. Язгы ташу вакытында берничә торак пункт зыян күрергә мөмкин булуын кисәтсәләр дә, беркем дә хәлләрнең бу дәрәҗәгә җитәсен көтмәде. Алдан ук турба башларын, су үтәсе юлларны ачып куйган идек. Ләкин кар күп булу сәбәпле, температураның югары булу сәбәпле су бик күп төште. Ләкин бүгенге көндә оператив группа эшли районда, бөтен техника чыкты. Мөслим районы инде 2-3 атналық әзерлек режимына күчте. Тик нинди генә әзерлек чаралары күрелеп, алдан ук хәстәрлек эшләре башкарылса да, табигать стихиясына каршы торып булмый. Мөслимнең урожай урамында гомер итүчеләр быелгы язгы ташу вакытында аеруча зур зыян күрде. Урожайның яши частный секторга чыкты су. Менә бүгенге көндә 16 йорт, 16 фатир су астында калды. Төнге 12-гә кадәр безнең эшләр булып барылды. Кисәсе юлларны киселеп, тыгылган каналларны өстәмә тагын чистартып чыктык, чөнки анда оползин дип әйтик, ул бит инде агачларны, ташларны, пычракларны төшерде бик күп кенә. Су басу тагында киеренке борылыш олмасын өчен урыннарда масса күләм эш алып барыла. Су юллары ярыла, юлларга киртәләр куелды. Районның барлык җаваплы службалары бүген гадәттән тыш хәл режимына күчте. Кар сулары басулардан Ылы Чакмак юлы буйлап Мөслим икмәк кабул итү предприятиесе һәм газ участогы ягына төште. Урожайный урамында яшәүчеләрнең ишек алларын, теплицаларын су басты. Су кергәне юк, дорожный вакытында эшләгәндә газ участогы ягына чыгалар, без дорожныйда эшләгәндә КамАЗлар белән грабис алалар. Подвал тулды. Төнөбе 2 помпа генератор эшләтеп чыктым. Идәнгә чыкмасын өчен. Кухняларга катты күрде. Үйнең өсләренә катты. Идән өстенә чыкты. Залларның идән астын карап булмый, шылтыр ага. 20 ел яшим, шу тирәдә. Булай кергәне юк, беренче тапкыр. Язгы кар сулары эреп зыян күргән ихаталарга җәяүләп түгел, җиңел машина белән дә үтмәле түгел. Урожайный урамы буйлап безнең иҗат төркемен үзенең зур йөк машинасында Геннадий Пискунов алып барды. Менә бу тышкы баз дип атала. 2-гә 2, высотасы да 2. Менә ничек тора су белән хәзерге вакытта да. Диваннар су эчендә калды инде, буны чыгарган ик инде. Аннан тавыклар суда йөзде. Бузоңның тизеннән инде сулары. Бүген менә иртәнгә китте әзер. Менә бөтен бакчалар, парниклар су эчендә. Өйдә дә шул хәл. Йортларны иминияштырмаган нигезеннән. Итмәгән ит шул. Бердә страховкаланмаган. Ул су апаларның өй базына да су кергән. Бүген дә су күләме арта бара. 2,5 метр тирәнлектәге боз авызыннан су тулып, менә түгеләм дип утыра. Бер түбә астында терәлеп торган күршеләре Нияз Закиевларның да йортларында шушы хәл. Кышка әзерләнгән бөтен ризыклар базда иде инде. Бәрәңге, салатлар, заготовкалар бөтен суда. Нәгатып потопление ягып, базарны ачып, тәрәзәләрне ачып җилләтәсе була шул. Урамдагы бөтен кешеләрнең инде базарына су тулды. Сырость, плесень чыгачак инде. Яңарак кына әле 1-2 ел элек өйдә сырость белән барып сытып биткән идек. Тәрәзәләр парламый башлаган иде. Тагын башланыр инде. Соңгы көннәрдә яуган яңгырлар кар эруен тизләтте. Көннәрнең кисәк җылытып җибәрүе исә язгы ташуны ашыктырып кызулата төште. Тик беркем дә Мөслим халкына җитди су басу яный дип уйламады. Менә мин хәтерлим әле 62нче елда бик хәтәрнек су баскан идем Мөслимне. Әле мин ул вакытта 1нче класска укырга гына керәдем. Аннан соң менә 79да басты. Әле бу соңгы елларда менә былтыр гел су күтәрелмәгән иде. Коркуп булу хисабы басудан кинәт кенә төште дә басуның юлларын ачкан мисаллар загазен аркылы китәри. Бүтән еллардан шул загазен аркылы акты бит. Без бәләкәй чагында инде
Benim attananda elek bası zavut var idi. Şolundan oğatırgan benim arqılağı biz sallar yasap jedip yerderik. Kişe bilen bugünkü oyarma ozu metrga yakın oyarma var. Pik tez qarib su küp çadırında. Mınday yıllar dik sirek. Hali susu tügen bulunga su şaksın deyip hali suyunip turabız. Biz balıkçılar indi bunday birini kütөбүз, конечно, yıl sayın. Tege taşı bulsa eybet bula, bosularga kirse eybet bula deyip, balıklar urşip gitse eybet bula deyip, indi көтөрүлсө, su көтөрүлсө. Ikinci yağda var bitinde anı tege kişi hatalarına kirip, şunday alarga jimre, bozlarına kire, mebellerine kire. Мәллә күпернән күренгән манзара да язгы ташуның быел истә каласына ишарәли. Авылга кирү юлындагы йорт кураларны да кар сулары уратып алган. Мәллә елгалары элек без бәләкәй чагында тирән буладыр я, су кирүгә урыннар күп буладыр, иши буладыр я. Быел кар бик күп булды инде. Бар өметләнгәнек, булай буласы белмәсәк тә. Олга таба язгы ташу ни дәрәҗәдә буласын әйтү кыен. Барысы да һава шартларына бәйле. Мәллә елгасында боз кузгалса да, Ак елгасында боз китәргә әлегә ашыкмый. Су күтәрелү дәрәҗәсен даими рәвештә контрольдә тоту өчен тәүлеклек кизү оештырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ауыл хуҗалыгы формированиеларының кыр эшләренә әзерлеген тикшерү максатында махсус комиссия эшләде. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, район авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре район хуҗалыкларында булып, язгы кыр эшләренә җәлеп ителәчәк техниканың әзерлеген карады. Тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Комиссия еңелек ислам фермер хуҗалыгының әзерлеген карады. Һәр елдагыча ислам филларының бар техниклары, тракторлар, машиналар, җир эшкәртү һәм чәчү комплекслары тулы әзерлек сызыгына куелган. Язгы чәчүгә без инде 90-95% әзерләп ителәбез үзебезне. Без инде бәләкәй генә трактордан җибәрәс калды, чәчкечләрне күздән җыеп куйган әзерләп җитмәгәннәрен безнең çeşitler ciddi kultivatörler var. Şu anda biz уже plan төздük. Bizden indi цель 9-10 günde çeşip çağırga yazgı çeşini tezdirek dım barında yoğaltmışı. Август Мөслим агрофирмасы Мөслим һәм Азнакай районнарында барлыгы 42900 гектар җирләр били. Җир мәйданы күп булуга карамастан, Август Мөслим агрофирмасы һәр елны язгы чәчү кампаниясын беренчеләрдән булып төгәлли. Быел да алар сынатмаска уйлыйлар. Август Мөслим җәмгыятендә язгы чәчү эшләренә әзерлек 100% әзер диргә була инде. Тракторлар барысы ремонтланган, сыйклар ремонтлары дәвам итә һәм инде тәмамлап киләбез. Ветрә кирәк семиналар безнең протравка бара. Алар тоже безнең 80% әзерләнгән, протравленный. Комиссия аграрийларның әзерлегенә югары бәя бирде. Бүген эшне үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкару өчен техникада, минерал ашламалар да, орлыклар да әзер, кадрлар да җитәрлек. Birinci şiratta isen-sağlık gına işlerini başkarıp çıkarga, her mekanizatör kadirli, şuna göre her birisinin isen-sağlığına eşik çıkıp biter, şuna paydıp birliğe gitip, texnikini qarab, saklap, isen-sağlığına başkarıp çıkarga bizim maksatlar. Texnikler barsı da hazır, bu vakit yakimçilikler var, fakat vakit bulgandalarını bitirip, isen-sağlığına ebetkini itip, motorgan işler başkarıp çıkarga gerek. Район авыл хуҗалыгы формированиелары тулы әзерлек белән кырларда эш башлануын көтә. Бүген алар барлык төзәтү эшләрен төгәлләү, орлыкларны эшкәртү белән мәшгуль. Безнең инде бүгенге көндә яз көне чәчәргә инде безнең 37 мең гектарда язгы чәчү эшләре планлаштырылган. Бүгенге көндә инде тракторлар 100% әзер, чәчкечләр тагылма кораллар тоже әзер. Һәр гектарга бүгенге көндә район буенча 92 кг тәэсир итүче матдә ашлама тупланды инде, әле ул дәвам итә. Без инде аны йөзгә җиткәргә дигән план куйдык. Сабанда сайрашмасаң ындырда ыңгырашырсың ди халык мәкале. Язгы кыр эшләрендә катнашачак һәркем сабанда җырлашып эшләргә, язгы чәчү кампаниясын тиз арада һәм сыйфатлы итеп башкарырга әзер. Иң мөһиме, табигать шартлары уңай килсен дә, кызу эш барышында үзәклекләр килеп чыкмасын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Быел республикада 500-дән артык юл транспорт фаҗигасы теркәлгән, аларда 60 кеше һәлак булган, 637 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алган. Балалар катнашында 69 юл транспорт фаҗигасы теркәлгән, нәтиҗәдә 2 бала һәлак булган, 73 бала тән җәрәхәтләре алган. Районда вәзгыять нинди? Юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссиясенең киңәйтелгән утырышыннан безнең репортаж.
Юл хәрәкәте иминлеге оешмасының бүлек җитәкчесе Алсу Сиддыкова мәгариф оешмалары белән үткәрелгән чаралар турында сөйләде. Юл хәрәкәте иминлеге буенча кагыйдәләр балаларга уен форматында җиткерелә. Балалар бәйгеләрдә кагыйдәләрне ни дәрәҗәдә үзләштерүен күрсәтә. Нәниләр белән бергә тәрбиячеләр үзләре дә көч сынаша. Районда 3 айда бер юл транспорт фаҗигасы теркәлгән, нәтиҗәдә бер кеше тән җәрәхәтләре алган. Кагыйдәләрне бозу сәбәпле техникага зыян килүнең 50 очрагы ачыкланган. Юл транспорт фаҗигаләренең төп сәбәбе тизлекне дөрес сайламау, юл киселешендә юл билгелесенә туктамау, артка чигенгәндә игътибар җитмәү белән бәйле ди районның даи җитәкчесе Феликс Магданов. 2024 елда шушы 3 айында эшкән килеш руль белән идарә иткән 13 кеше тоткарланды. Аларга беркетмәләр төзелде. Шуның берсе хатын-кыз. Бу көндә төрле тән җәрәхәт алган бер юл транспорт һәлакәте теркәлде. Мария Республикасы кешесе каршы полосага чыгып, Лада Гранта машинасына бәрелде. Һәм Мария кеше 21:12 машинасының пассажиры авыр тән җәрәхәт алды. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Марат Бәйрханов та чыгыш ясады. Ул юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү максатында район үзәгендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Җәяүләргә, велосипед кешеләргә, балалар басып бирүче әниләргә уңайлы булсын өчен 10 урында тротуарлар түбәнәйтелде. Бу эшләрне Пушкин Гагарин 2-нче әйләнү юлында Банковский колхозный перекрестигендә мост оешмасы эшләре башкарды. Комиссия утырышында катнашучылар бу юнәлештә дә тәкъдимнәрен җиткерде. Тукай һәм Пушкин урамнары киселешенә су агу өчен җайланма куярга, Тукай белән колхоз урамнары киселешенә җәяүлеләр кишүе ясарга кирәк. Район үзәгендәге Миләшкәй балалар бакчасы һәм гимназия янына туктап тору тыела билгесен куярга тәкъдим ителде. Кызганычка каршы водительләребезнең культуралары правила дорожного движения соблюдать etmeyler. Сәхи каршыларында, мәктәпләр каршында балаларга уступ etmeyler. Шуңа күрә безнең яктан инде эшләшкән эшне безнең өчен комиссияда карарга тиеш бөтен проблемаларны. Юл хәрәкәте иминлеге һәрберебезгә бәйле. Таләпләрне һәркем төгәл үтәгәндә юл фаҗигаләре дә булмый, кеше гомерләре дә өзелми. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Теманы дәвам итәбез. Бу атнада иминлек кайышы операциясы үтте. Профилактик чара барышында транспортта иминлек кайышын ләктермәгән, балаларын махсус утыргычтан башка йөрткән 8 райондашыбызга административ беркетмә төзелде. Тулырак халдагы репортажда. Административ беркетмә төзелгән һәр шоферга 1000 сум күләмендә штраф билгеләнсә дә, руль ортындагы кеше бер кайыш электригә гадәтләнмәсә электерми. Даи хезмәткәрләре яныннан андыйлар кабаттан кайышсыз үтеп китәләр. Район җирлегебездә 23 марттан алып 1 апрельгә хәтле язгы каникул операциясы үтте. Бу операция вакытында 5 райондашыбызга балаларын махсус утыргычка утырып бирмәгән өчен 5 административ беркетмә төзелде һәм 2 йөртүчегә кайышларын эләктермәгән өчен беркетмә төзелде. Иминлек кайышын чит илдә иминлек өчен эләктерсәләр, бездә полиция хезмәткәрләреннән куркып, дөресрәге штрафтан шүрләп эләктерәләр. Ел башыннан иминлек кайышына бәйле 200дән артык административ беркетмә төзелгән. Яр сәгатендә 4 машина йөртүчегә беркетмә төзелде. Кайышын эләктерүчеләр иде, үзләренең куркынычсызлыкларын кайгырсыннар иде. Уйлап карасаң, иминлек кайышын эләктереп куюның бер авырлыгы да юк кебек. Утырдың, эләктердең, гадәткә керергә тиеш. Тик кайбер шоферлар онытылып, кайберләре масаеп, иминлек кайышын һаман эләктермичә йөри. Транспорт дисциплинасы үзәкләре тикшеренүләре буенча куркынычсызлык кайышларын куллану юл транспорт һәлакәтләрендә исән калу мөмкинлеген 5 тапкыр арттыра. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Мәктәпләрдә дәүләт имтиханнарына әзерлек бара. Узган атнада чыгарылыш сыйныф укучылары сынап карау имтиханнарын тапшырды. Әти-әниләр дә имтихан тотты. Дәүләт имтиханнары Муслим лицейында уза. Мәктәп имтиханнарны кабул итү пункты итеп билгеләнгән. Бу атнада анда 11нче сыйныфлар һәм аларның әти-әниләре өчен ачык ишекләр көне үтте. Балалар бакчасына да мәктәпкә дә бәйрәм чарасы булсынмы, җыелышлармы, күбесенчә әниләр йөри. Бу чарада да күпчелекне әниләр тәшкил итте. Координаторлар әти-әниләрне бердәм дәүләт имтиханы тапшыру тәртибе белән таныштырды. Бу акциянең максаты ата-аналарны егының процедурасы белән таныштыру. Ата-аналар үзләре балалар урынында куеп карасын өчен. Алар бүген металлорамка ашада үтеп карадылар. Аудиториядә дә утырып карадылар балалар урынында. Һәм инде карыйлар ничек
аудиторияларда, ППЕда видео наблюдение барганын. Ашык ишекләр көне үткәрәбез. Имтихан бирү пунктының эшчәнлеге белән таныштыру өчен моны инде без менә 2нче ел рәттән кабатлыйбыз. Бу әлбәттә безнең укучыларыбыз өчен дә, әтиәниләр өчен дә күп сорауларга җавап табырга, үзләрендә булган ниндидер уйларны ачыклар өчен бик уңай һәм уңай тәэсир ясый торган чара дип әйтәсе килә. Сынауга килгәндәге кебек әтиәниләр металл эзләүче кыса аша уздылар. Мәктәп партлары артында утырып, биремнәр контроль үлчәү материаллары белән таныштылар. Аларны ким дип йөртәләр. Кимнар һәр бала өчен индивидуаль биремнәр җыелмасын тәшкил итә. Без әтиәниләрне һәм укучыларны алдан аңлатырга тырышабыз, ничек экзаменнар үтәчәк, нәрсә белән очрашачаклар, нәрсә күрәчәкләр. Без аларга аңлатабыз экзаменның барышын, экзамен ничек башлана, анда нинди техника кулланыла, ничек барачак, ничек төгәлләнә, ничек барачак. 3нче балам уже егибиргә әзерләнә. Бик авыр, конечно, дөньялар да авыр бит инде. Үзебез дә бик куркабыз. Балалар инде әзерләнәләр, укытучылар да әзерли. Рәхмәт аларга. Менә бүген җыелышта шул ничек итеп экзамен бирү турында сөйләшәбез инде. Балалар белән әтиәниләр җыелдык. Учусь в 11 классе, сдаю литературу и общество знания. Планирую поступать в Казань, в Казанский федеральный университет на коммуникационный дизайн, специальность. Очень переживаю, волнуюсь, но сегодня нам провели такую экскурсию вступительную, немножко развеяли наши мифы, сомнения. Әтиәниләрне мәктәп тормышына якынайту максатыннан гына түгел, укыту эшләре системасы, статистик мәгълүматлар белән таныштыру уңаеннан да мондый чаралар үткәрү ике як өчен дә файдалы булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Яз җиһанга хуҗа була бара. Кар суларга, кышлар кайта, җылы яктан кайткан кышларның барысында оя ясап каршы алмасак та, сыерчыкларга үзгә мөнәсәбәт. Сыерчыкларны сөендерүдә укучылар актив, мәктәпләр территориясендә оялар күпләп урнаштырыла. Кышларга сайлап алу мөмкинлеге дә зур. Шул хакта Наилә Салахова репортажында. Табигатькә сакчыл караш мәктәптән башлана. Әмәкәй төп гомуми белем бирү мәктәбе укытучылары балаларда табигатькә мәхәббәт тәрбияләүдә зур көч куялар. 2022 елдан бирле биредә табигать сакчылары экологик отряды эшли. Отряд составында 5-9 сыйныф укучылары исәптә тора. Алар бик күп марафоннарда, акцияларда, фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда катнашалар. Сезне беренчеләр хәрәкәтенең экология һәм табигатьне саклау буенча эшләүче табигать сакчылары экологик отряды сәламли. Экологик отряд инициативасы белән кышлар көненә сыерчык оялар ясарга булганнар. Һәр бала сыерчык оясы ясап алып килгән. Менә шушы активистларның инициативасы буенча кышлар көненә сыерчык оялары ясарга булдык. Каникулда һәр бала үз көчен куеп, үзенең күңел җылысын биреп, оялар ясап алып килде. Һәм инде без аларны мәктәп янындагы агачларга урнаштырачакбыз, һәм кышларыбызны зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Балалар бу эшкә намус белән карыйлар. Үзләре генә булдыра алмаганда әтиләрен дә эшкә тарталар. Әтием белән һәр ел сайын без сыерчык оялары ясыйбыз. Башта без аның схемасын бергәләп ясыйбыз, аннары материал сайлыйбыз. Материалны сайлагачтан без схеманы төшерәбез. Схема буенча әтием аны миңа кисеп бирә. Яңадан мин сыерчык ояларын җыям. Аларны җыйгачтан мин аларны ничек тә булса бизәргә тырышам. Мәктәп директорында бу акцияга турыдан-туры катнашы бар. Технология дәресләре вакытында ул биргән белем күнекмәләрне укучылар практикада кулланалар. Biz инде каникулга чыкканда укучыларга сыерчык оялары ясарга кушкан идек. Алар инде һәрберсе 100% дип әйтсәк тә була, әтиләре белән бик матур итеп сыерчык оялары ясап алып килгәннәр. Менә әле кичә бүген аларны мәктәп янындагы агачларга урнаштырдык, беркеттек. Балалар берсеннән-берсе матур оялар ясап алып килгән. Иң мөһиме, ояларның барысы да таләпләргә туры китереп, табигый материаллардан эшләнгән. Шилтәрләп бизәү, төрле орнаментлар куллану исә балаларның сәләтенә һәм фантазиясына бәйле. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тормышка 10 мең адым. Бу көннәрдә шул исемдәге халыкара акция бара, ул бөтен дөнья сәламәтлек көне уңаеннан оештырылган. Район халкының сәламәтлеге сагында торучылар да акцияга кушылды. Медицина хезмәткәрләре көнне зарядка белән башлады, кичен кояшлык паркына җәяү йөрергә чыкты.
Бүтін дүния сәләмәтлек көне глобаль сәләмәтлек компаниясы ел сайын ул сәләмәтлекне саклау өлкәсендәге иң актуаль проблемага багышланган девиз астында уза. Сәләмәтлек саклау хезмәткәрләре бүген шундый марафонга чыктык. 10 мең адым дигән сәләмәтлекне сакларга кирәк. Без сәләмәт яшәү рәвешен сайлыйбыз. Сәләмәтлек саклау хезмәткәрләре башкача яши алмый. Bütün dünya selametlik sağlığı uyuşmaları taqdim ettikçe kişi gününe 6 milyon alıp 10 milyon kadar adım yasamaktadır. 10 milyon atayıklarında demek kişi aktif gün etkiler. Biz şimdi Müslüm halkına, Müslümlerge, güneşleri şu aksiyalarda, şumurlu maratonlarda aktif katlaşırga. Тормышка 10 мең адым акциясы көндәлек хәрәкәт активлыгын арттыруга юнәлдерелгән. Җәяү йөрүне пропагандалау физик активлыкны арттыруның иң уңайлы һәм табигый ысулы ди табиблар. Ходьба – это профилактика болезней системы кровообращения, который на сегодняшний день является первоначальной причиной смерти, то есть лидирующее место смертности нашего населения всей республики и всей России. Поэтому один из самых, так скажем, значимых проблем современного человечества – это гиподинамия, то есть мало движения у нашего населения, поэтому мы все активно подключились и всем советую подключиться к этой прекрасной акции. Җәяү йөрү балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә файдалы. Бигрәк тә мәктәптә укучы балаларга мин тышта йөрергә киңәш итәр идем. Дәрестән соң кайткачтан баш мийләрен ялый торучы. Җәяү йөрүгә өстенлек бирүчеләр шактый, чөнки җәяү йөрү сәламәтлек өчен файдалы гына. Табиблар җәяү йөрү умыртка баганасын һәм суставларны ныгытуда, эчке органнарны кислород белән баетуда, кан басымын киләүдә иң мөһим роль уйный дип белдерә. Бу көнне хастахана һәм поликлиника хезмәткәрләре җәяүләп 10 чакрым ара узды. Сәламәтлек акциясына сез дә актив кушылыгыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кайберәүләр спортны үзитә, кемдер кул эшләренә өстенлек бирә, һәркемнең үз шөгыле. Борынгы заманнардан килгән көмеш алкалар, муенса беләзекләр, чулпыларга мода кире кайта. Заманы гүзәлләре аларны яратып куллана, тик сыйфатлы милли бизәнү әйберләре кыйммәт йөри. Иске Вәрәш авылында яшәүче Айгөл Ганиева аларны үзе ясый. Айгөл Ганиева иске авыл мәдәният йорты директоры булып хезмәт куя. Шуңа да бик төрле чаралар вакытында алка, чулпы, муенсалар кирәк. Кибетләрдән табу авыр булгач, Айгөл аларны үзе ясарга алына. Алкалар ясауга эшем бәйле булгандыр дип уйлыйм инде. Сәхнәдә булгачтын, казымәләре үтте, аккалфаклар килде, һаманда кемне дә булса шаккатыру дигән әйбер бар бит инде җирлектән килә инде. Шуннан соң интернеттан күреп алдым шушындый алкалар. Ясаучы кешеләр, сатучы кешеләр интересно, бик кызыктым, интересно инде. Интернет шилтәрендә эзләнә торгач, уларны ясаучы ханымны күреп ала. Узак уйлап тормый, аның белән элемтәгә чыга Айгөл. Сораштырдым. Ничек ясаганнарын, ниткәннәрен, бик Аллага шөкер бик әйбәт кеше булып чыкты. Әйберләрен ничек итеп кайдан алырга кирәклеген өйрәтте. Аны ясау интернетта гел юк. Но инде шул телефон ашагына ничек ясарга кирәклеген өйрәтте дә, кайдан примерно әйберләрен алырга кирәклеген әйтеп, шулай әйберләрен әкрен генә алып кайтып ясап карадым. Инде елдан артык шушы шөгыль белән ныклап дуслашкан ул. Махсус металл нигездән алка, шулпы муенсалар җыя. Һәр ясаган алка яисә шулпысын төрләндерергә тырыша. Укучылар һәм авылдашлары белән дә мастер-класслар үткәрә. Айрым җыям барсында шәһәрдә күпчелек кул эшләре магазиннарыннан кирип алам. Аннары үзебезнең Мөслимдә ташлары ниләре бар инде. Һәм тегү магазиннары ниләре шундый магазиннардан Аллага шөкер хәзер инде элекке кире кайта дигәндәй күп кеше кызыксына. Шунлыктан хәзер магазиннар ул яктан бай инде. Бүген халкыбыз бигрәк тә хатын-кызларыбыз элеккеге заман бизәнү әйберләренә аерым игътибар бирә. Кулдан ясалган алка муенсаларны тагып йөрүчеләрне очрату гаҗәп түгел хәзер. Якын киләчәктә мәдәни чараларда гына түгел, көндәлек тормышта да әллә кайдан ук шулпы таккан татар кызлары килүен дә ишеткән көннәр булыр әле. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Гаилә елы уңайыннан районыбызның матур гаиләләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Симәк авылында гомер итүче Зөфәр белән Зәмзәмия Гордиевлар шундыйларның берсе. Бер-берсен хөрмәт итеп яшиялар, һәр эшне бергәләп башкаралар. Симәктән Гордиевлар гаиләсе турында коллегаларыбыз әзерләгән сюжет. Зәмзәмия белән Зөфәрне димләп таныштыралар. Кырынтау егете Искәлмәт авылына туганнарына кунакка барган җиреннән хатынлы булып куя. Тыйнак ут кебек җитез чая кызга бер күрүдә гашыйк булганын сизми дә кала егет. Бешибәри матуры
İşleyen buldu. 5 bala alıp koydu Allah'a şükür. Zemzemiye'nin enisi bir keşlik üreyesi bula. 6 yaşlık kışık, 14 yaşlık opası Bonya terbiyesinde kola. Zemzemiye'den tış 94 opayını eti de eni de bulurga kerek. Birsinden birsi kişkine eni singilleri bilen bir yol kızık olan sobinin etilerin de bik tizden suğuşka olup giteler. Firmada şadık, ugeyen key bile ustakbet. Udemden key 39 yaşında ulgan 16 yaşacakta. Etkey suğuşka ketken, ul suğuştan koytkas ugeyen key apayttığında en olu opam 14 yaşta çakta 5 falan üstürdü. Boğalar vəxtine suğuştan isen lekin bir qotlu yoralanıp koyta etileri. Etileri 5 bolağa eni bulur deyip yurtqa yonga xotin olup koyta. Ulşır boğalarının kubisine sonavlı klas bilimgin elege. Zemzemiye opa da emek mektebine yürüp okup 7. sınıfını tamamlay. Ham kolxoz işine boş oyağı bile şuma. Soğur etken çakta bulgandır indi olay ul küterip sokmadı indi mene. Bir yanay var yali. Olay koytup kitip durmadım indi mi kildim de ışağandır indi. Oltu sobinin 5-si bulup yoktu dünyaga ovas solgan molayının da bolaşağın suğuş urlay. 89 yaşık Züfer abi sobaylarşa uksip bugün de etisinin suğuştan koytkanını iske düşürü. Bu 40 iştemi 44'ün başında mı koyttu bizning etkey. Şol günni bik aybet hatırlayım. Ul vaqtda kürek bile qo'yib o'tirtabız endi berenge o'tirtib bitirdik de. Ben şundan qarasam bir otlu kishi şundan orman orqaligina sig'ib yurdik. Bu hozirgi ko'pirlar yo'q yanda şundan otqa o'tirgan kudem beylagan bir kishi bu etkey bitdi. Oldundan bilip o'tirdim. Züfer abi mektepte 4 yıl gana okuy. 10 yaşlık molayını bola elegine deyip durmaylar, kolxozga türlü işke bilgileyler. Biknik okuysa kelse de okurga joyu da mümkünlüğü de bulmay. Mexanizatorlar kursunu tamamlap 17 yıl oldunғы kombaynçı bulup hizmet koya. Züfer abi bolta ustası da, yoqın tire ham yirak avullarda 60'ga yoqın yurt solgan. Bik küp sonda ot şonaları, kaşıvoy şonaları yasagan. Yasadım indi, küp yasadım, kaşavoylarını da yasadım. Şonalarını da yasadım, eliminde Simakka kelgeçte yasadım. Kırıntauda bitinde ne yoğu, elektr. Tünne bile çıkıp, fonar bile, kiş bile birer şona yasaytırganım, ot şonası. Rahmat Allah'a bizni terbiyelep östürüdü, belki şakla orap bilen östürüp, okurga kiritip, okutup, bir problema da bulmadı. Allah tege. Züfer abi oğaş işleri ustası bulsa Zemzemi yapa kul işlerine xiriz. Beylew şigi örnekleri bugün de yurtlarının her pişmağında orun algan. Bir-birsini orta sözden, bir qoraştan oңlap yaşavışı porga soqlanıp duymaslık. Yıllar davamında iki oradağı hisler yürümesine, kişi sözü tügül, jilde tidirmişe, tuzan bir tögü de kondurmışe yaşiler olar. Liliya Şeymiyeva, Dinar Nurtdinov, Müslüm televideniyesi. Бүгінгі ашулар мен Римма Авзалова сіздің білен сау болашам. Исән емен болағыз.